Сәлам, сезнең белән мин Галия Гермиона Грэнджер. Бүген мин Генның туганнары янына барам. Мультиктагы Гена исемле крокодил Африканы кабит. Казан зоопаркында Нил крокодиллары яши икән. Крокодил дөньядагы иң куркыныч җан ияләренең берсе. Рипелла инемикум протага максима. Хәзер ул безгә берничә зыян китерә алмый. Бу крокодилларга 4 яшь. Алар әле бик кечкенә дип санала. Зур крокодилларның буе 6 метрга җитә. Буларга үсәсе дә үсәсе. Бу сөйрәлүче хайван су астында ярты сәгатькә кадәр тора ала. Йөзүен дә шактый тиз йөзә. Ә менә коры җирдә шәп йөри белми. Ә сез беләсезме, крокодил 1 елдан артык ашамыйча тора ала икән. Нәрсә белән туклана дисезме? Сана бетерлек түгел. Кечкенә крокодиллар бөҗәк һәм бакалар ярата. Үсә төшкәч, балык ашы башлыйлар. Ә инде зур крокодиллар су эчәргә килгән зебра, жираф, мөгез борын кебек җәнлекләрне аулый. Бу җан ияләре йомыркадан чыга. Моның өчен 3 айга якын вакыт кирәк. Менә шундый алар Генның туганнары. Ошадымы? Лайк куй. Бүгенгә шуның белән беткән тус. Очрашканга кадәр.